Башкортостанда 5 ел эсендә авылдарның үсеш программасына 9,7 миллиард сум, ә мәгариф системасын үстерүгә 2023 елда гына 100 миллиард сум акча ялеп ителгән. Бу хакта Башкортстан хөкүмәте премьер-министры Андрей Назаров белдерде. Ул бүген дәүләт йылышы корылтай алдында еллык отчет мәсьәләсе яһана. Һаумыгыз эфирда интервью студиялы Гөлсемә Эштанова республика хөкүмәте итәкчесенең сыгышындагы социаль өлкәгә кагылышлы өлешенә дәүләт йылышы корылтай рәисе урынбасары Тамара Танкужна мен күзәтүгә һәйбәт. Һаумыгыз. Тамара Михайловна, шулай итеп, республика хөкүмәте итәкчесенең сыгышында беренче тапкыр лидер позицияләре беренче урында, алдынгы урындарда дигән һүз яңгыраны. Социаль кагылышлы, социаль өлкәгә кагылышлында бу һүзләр еш яңгыранымы? Ел һайын хөкүмәттең отчетын ишетәбез һәм әлбиттә ул ошо отчетты Конституцияның статья буенча үткәрелә. Ул безнең өчен, депутаттар өчен бик әһәмиятле вакыйга, чөнки без әлбиттә унда ниндәйдер йомгаклауды, яңа юнәлеште ишетәбез һәм ошо сыгышты алып карасак, тәүге өлеше ул икътисад, инновация һәм сәнәгать хорауҙарға, мәсьәләләргә ошолар тураһында һүҙ алып барды. Һәм Андрей Геннадьевич Назаров социаль мәсьәләләрҙе икенсе өлөштә сығышында ныҡлап беҙгә һөйләп бирҙе. Әлбиттә, беҙ граждандар менән һөйләшеүҙәрҙе апарһаҡ, улар тәүге урында һаулыҡ һаҡлау мәсьәләләре менән ҡыҙыҡһыналар, мәғариф, спорт мәсьәләләре менән ҡыҙыҡһыналар. Сөнки тәү сиратта үҙҙәрен борсоған һорауҙар. Һәм депутаттарға әлбиттә ошо тармаҡтарҙа әлеге ваҡытта ниндәй яңылыҡтарҙы ишетеү бик әһәмиятле һәм мөһим. Беҙ иҡтисадты алып ҡараһаҡ, унда бик шундай матур күрһәткестәр беҙ ишеттек һәм социаль өлкәһендә ла күп яңы идеялар һәм проекттар барлыҡҡа килә. Беләбеҙҙер, быйыл бит инде хәстәрлек йылы иғлан ителде һәм ошо беҙҙең 24-нче йыл барышында күп саралар үткәрелә. Әммә был йылға ҡағылышлы уның һүҙҙәре әҙ булдыран, Андрей Геннадьевич Назаровтың. Социаль сфераны ул саҡ ҡына алғайны, үҙеңдең сығышыңдың аҙағында, һәм әлбиттә уның сәбәбе барҙыр, сөнки беҙ ошо һөйләшеүҙе йыл башынан апарабыҙ һәм йыл барышында булыр да ул, унда шулай социаль объекттар сафҡа индерелә, ул геронтология үҙәге, ул салют центры, реабилитация һәм уҡыу центры һәм сертификаттар да бирелә. Беҙ ошо проекттар тураһында күп кенә тапҡыр ишетәбеҙ. Социаль сфераны алһаҡ, спорт объекттар тураһында, мәғариф өлкәһендә ниндәйҙер яңы идеяларҙы күп кенә ишеттек. Шунан һуң яңы проект тураһында әйтелде, конгресс площадкаһы барлыҡҡа килә. Ул инде һуңғы йылдарҙа бик күп сараларҙы республика үткәрә һәм белгестәр белә, ошондай площадкалар күп түгел, улар етмәй. Форумдарҙы үткәрергә кәрәк һәм әлбиттә унда ниндәйҙер яңы пландарға нигеҙ һалына. Шуның өсөн бик ҡыҙыҡлы мәғлүмәт булды. И шулай уҡ унда төрлө тармаҡтарҙың хеҙмәттәшлеге күренде. Социаль сфераны алһаҡ, унда бит инде һеҙ беләһегеҙ, реабилитация буйынса сертификаттар бирелә. Ул социаль сфераға ҡағылһа ла, шулай уҡ ул эшҡыуарлыҡ менән бәйле. Сөнки ул сертификатларға төрлө услугалар алырға була. Шуның өсөн эшҡыуарлык өсөн ул әлбиттә ниндәйҙер тағы үҫеш ноҡтаһы булып ҡала бит инде.
Шунан һуң мәгариф сфераһын алһак, унда шулай ук балалар баксаларына шулай ук сертификаттар бирелә. Ул шулай ук социаль сферага кагыла, но ошондой бит инде механизм, әлбиттә, ниндидер шәхси инициативаны үстерүгә зур булышлык итә. Шуның өчен эшкуарлыкты үстерүгә лә шулай. Моның буенча алдынгы позицияларда бу тине. Шунан һуң без бит инде Башкирский долголетие проекта турагында тоже ишеттек бит инде. Ул безнең республика өчен бик шундый кызык алдынгы проект булып кала. Ну, шулай ук ундагы булган аксалар, улар шулай ук туристический сферала эшләгән кешеләргә инвестиция булып тора. Инвестиция булып тора. Шуның өчен ошондый без шундый кызык, бик файдалы кооперация ул булырга тиеш һәм идеяларны, ошо идеяларны без ишеттек. Шуның өчен социаль сфераны алып һәрһарауды бирдек бит инде. Тәүгеләр, беренчеләр бөтенләй хөкүмәт эшендә ошондый тәүге урында файда булырга тиеш. Ул социаль сфераһына кагылырга тиеш һәм менә кем икътисадта эшләй, уларның үз көсө менән үзе эштә бара. Шуның өчен Гомумән хөкүмәт итәкчесе үзенең сыгышында беренче тапкыр телгә алып үтте. Уны республика башлыгы әйтә, Башкортстанда яшәгән халыкка комфортлы, уңайлы һәм хәвефсез мөхит булдыру яшәү өчен, һәм шул ук вакытта улар белергә тиеш, улар Башкортстанда яшәй һәм уларның артында көчле республика, уларны якларлык республика булырга тиеш. Бuna халыктың үзенең мәнфәгатьләре, уларның теләктәре, әүземлеге исәпкә алынамы ошо уңайлы һәм хәвефсез мөхиттә булдырган сакта? Әлбиттә, төрле халыктан булган мөрәҗәгатьләр һәр вакыт анализга һалына, чөнки ошо мөрәҗәгатьләр буенча депутаттар эштә баралар һәм мөрәҗәгать буенча депутаттар хөкүмәт әгъзалары менән очрашалар һәм әлбиттә ошо һораудар да күтәрәләр. Чөнки без беләбез, һәр бер районда, калала, унда төрле социаль объектларга ихтыяж зур. Һәм ошо булган ихтыяжны депутаттарда аша без әлбиттә хөкүмәт әгъзаларына yetkерергә тырышабыз. Һәм хөкүмәттең эше ул һәр вакыт баланста булырга тиеш. Ул әлбиттә кешеләрдә һәр вакыт эш хакы кызыксына. Бәлки тәүге урында ошоны тора. Яшәү шартлары шуңа бәйле. Шуннан һуң социаль объекттар булһын, мәктәптәр, балалар баксаларымы яки балаларны укуга урын булырга тиеш, балалар баксаһы булырга. Шулай ук социаль сфера ул тоже шулай ук бик әһәмиятле һәм икътисадтылы онытырга ярамай. Эш урындары халыкка. Эш урындары, чөнки ул бит инде икътисад ул һәр вакыт үсеш турагында. Үсеш турагында, шуның өчен унда ниндидер яңа программалар һәм инфраструктура әлбиттә уны һәр вакыт уйлашырга кирәк һәм ошо шартларда булдырырга кирәк, чөнки менә яңарак кына үткән айда бит инде шулай ук без хөкүмәттә тыңланык, унда инде бюджеттың килем ягы арткан, 8 миллиардка бит инде күбрәк була быел. Төрле юнәлештә эш апарыла һәм әлбиттә унда бик амбициозный пландар бар. Ул шулай ук амбициозный пландар ул хөкүмәт төсендә ниндидер вызов дип әйтәйек һәм әлбиттә без гражданнар буларак уның һөҗүмтәләрен күрербез. Безнең кешеләр бик кызыксыналар Башкирский дворик программаларын, шул ук подъездларда ремонтлау, лифттарды алмаштырырга кирәк, ямәгать майданлыктарда рәтләргә кирәк. Шуның өчен ул юнәлештәр күп, чөнки ул барыһы ла безнең комфорт яшәү шартлары менән бәйле. Шуның өчен ул булган бюджетты төрле юнәлештәргә, тармактарга бүлеп, һәр бер тармакта үзенең емеше һәм һөҗүмтәһе булырга тиеш. Һәм бу һөҗүмтәдән халык файдаланырга тиеш. Тагы ла бер һөҗүмтә турында әйткәндә, хөкүмәт премьер-министры әйтеп үтте, авылларга белгечләрне ялеп итү буенча республика байтак эшләр башкарыла. Ул снапта программалар үзебезнекеләр бар һәм шуны һөйнесе яңрак
Ошо Башкортстанда башкарылган программалар ил итәкчелеге тарафынан да хуплап алынды һәм кулланыла. Был йәһәттән артабан эш тукталып калмаспы. Бына федераль кимәлгә сыктык, безнең республиканың бурысы үтәлде дигән тукталып калмаспы. Ул программаларды хәзер уже модернизация формасында дәвам итә. Чөнки ул башта земский тренер булды бит инде. Ул бәләкәй райондарга бит инде багышланган. Хәзер бит инде кала тренерлар программаһы бар. Башта бит инде унда торлак мәсьәләләрен генә хәл итәргә булыр инде. Ул программа булса, хәзер инде автотранспортты алырга була. Шуның өчен минең уемча инде ул программалар үзенең эшен дәвам итәсәк һәм бәлки ниндидер яңа ниндидер ихтыяҗды күрһәк икән, уны ничектер ниндидер үзгәрешләр индерергә була. Но шулай ук белгечләр мәсьәләһе ул бик шундый кискен мәсьәлә. Хәзер инде федераль кимәлендә бездә нык ишетелә һәм унда шулай ук занятость турында ла инде хандар ишетелде. Ошо мәсьәлә буенча премьер-министр төрле тармактарга каракта мәгълүмат бирде. Чөнки унда һөнәри белем бирү системасына 500 миллион акча бүленә, ул инде 3нче ел подряд килә. Шуның өчен безнең бит инде күп кенә кешеләр вакыты менән башка регионнарга йөри. Унда әле безнең потенциал бар. Уларды кире кайтырып, бында матур эш урындарды оештырып, булдырып, унда бик матур эш хакы булһа икән, ул кешеләрне кайтарырлык. Ул да шулай гына ишетелде ул. Башкорт вакыты дигән проектларда ишетелә. Бугай да тормышка ашырылыр шундай проектлар. Анда шулай ишетелде бит инде күп кешеләр безнең предприятиеларга кире кайта. Әлбәттә, ул аңгай күренеш һәм ошо мәсьәлә буенча, һорау буенча әле эштә парга. Ягъни Тамара Михайловна, социаль өлкәне башка тармактардан айрым гына карап булмай, ул барыһы ла бәйләнештә, бер-беренә тыгып бәйләнгән дип әйтергә мөмкин. Әңгәмәгезгә зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, Башкортстан хөкүмәте премьер-министры Андрей Назаровтың отчет сыгышы буенча фикерләреннән Дәүләт Йылышы Курултай рәисе урынбасары Тамара Тантанкужина уртаклашты. Игътибарыгызга зур рәхмәт.